Мен болай сөйләшәм, мин аны кешне бик яратам, мин тырышачакмын аның бүтән сезнең бүтән сорауларыгызга җавап бирергә. Әйтәм. Ярамый. Абый гафу ит. Әйдә шулай ук. Ярдәм итә алсам инде. Әйдә бер стратегия буенча, брат. Кызганыч, мин мәктәпкә аны хәле ешермәмен бугай. Кайым Насиринең юмор хисе менә мондый. Нишләп миңа гына катсуга бу? Юк. Син просто Син чувствительный кеше. Сизгер. Просто өйләнмәгән. Халык җырынмы? Нәрсә, нинди кагыйдә керттек? Юк, теге халыкта таралган җырны әйтмәкче. Әйе, халыкта таралган теге җыр. Ой, был. Ой, был. Ой, диледә тата. Аңламадым кем турында сез бу. Сәлам дуслар, кабаттан әтәләргә дип җыелдык әле без. Кемнәрне әтәләячәгебезне аңлагансыздыр дип уйлыйм. Бер туган алып баручылар Рүзәл һәм Радиф Әхмәдиевларны әтәләячәк. Гадәттә татар халкында кунакларны якты чырай, такта, чәй белән каршы алалар, ләкин безнең тапшыруда гына түгел. Сез гомумән үзегезнең нәрсәгә ризалашканыгызны белеп килдегезме? Әйткәннәр иде, монда бик тә адреналин ягыннан йөрәгегез түзәме дигән беренче сорауны биргәчтен, әйтәм, нәрсәдер булар уйлап тапканнар. Мин баштан кардиостимулятор дип уйлаган идем, хәзер генә аңладым бу. Электрошокер. Димәк, безне җафалыйсыз. Рүзәл, әйткәннәр бар яңа моңарчы. Бар иде, кышкан белән. Яхшы. Бүген дә без кышыткан белән түгел, ә инде электрошокерлар белән әтәләячәкбез. Уенның кагыйдәләре үзгәрешсез, без сезгә төрле темаларга сораулар бирәбез. Әгәр дә җавапны белмәсәгез, икенче уенчыны токсуга. Миңа бик тә ошады син миңа әгәр син икән, димәк токсуга дип тиякка күрсәткәчтен. Әгәр Рүзәл җавапны белмәсә, димәк токсуга Радиф. Юк, хәзер аңламамча, минем энекәшкә бөтен кичкенә чактагы үпкәләр өчен, кыйнаулар өчен үч итәргә менә дигән мөмкинлек ич. Терапия була бүген. Яларны язып барган идем. Юк, әйдә. Мин болай сөйләшәм, мин энекәшне бик яратам, мин тырышачакмын аның бүтән сезнең бүтән сорауларыгызга җавап бирергә. Бу киноларда әйбәт һәм начар полицейский. Монда полицейский бер генә. Алайса башлыйбызмы? Мин әзер. Хух, әйдәгез. Сез әзер, без башлыйбыз. Иң беренче сорау. Радифтан башлыйбыз һәм Мин аңа ярдәм итсәм буламы? Ярамый. 5 секунд вакыт бирәбез. Сезнең өчен махсус вакытны озынайттык, 3-7 моңарчы. Башлыйбыз. Радиф, кайсы авыру белән җирдәге бер кеше дә авырмый? Җавапны беләм, әйтергә ярый. Вариантлар бармы? Әйтергә ярыймы? Юк, ярамый. 3. Оспа. 1 секунд. Әйтәм. Ярамый. Абый гафу ит. 5. Диңгез шигъре. Бу 2002 ел өчен син. Мин бөтенләй язып түгел. Рүзәл каян беләсең? Бу бит инде мәгълүм әйбер тупта хәзер ялап Моны бөтен кеше дә белә. Әйе, моны бөтен кеше дә белә. Кеше белә. Шуңа күрә, Рүзәл, яшел кеше күргәч, нишләргә кирәк? Яшел кеше күргәч. Әйе. Бер, Беренчемезгә кирәк. басып торырга. Бу җавап. Кабул итәбез? Басып торырга, әйе. Чөнки бу светофор. Светофор. Яшел күргәч. Мин машинада. Мин машинада. Син үзеңне Рүзәл дип хис менә бит. Мин белмим, син нәрсә җавап биргәнсең, мин авырту турында гына уйладым. Син алайса юлны чыкканда да басып. Я аңладым. Әйе. Ярар. Яхшы. Радиф, Туктале мин әле. син ойны бетердеңме әле? Син анда шулай код суктыңмы? Әйе. Давай. Радиф, Австралиядә диңгез шөпшәсе дип нәрсәләргә әйтәләр? Диңгез шөпшәсе. Әйе. Бу Радифкә сорау. Син борчылма, уйлап та маташма. Монда вариант яки көңгөрә, яки Яки? Коала. Термит түгелме? Мин сезгә 5 секунд вакыт бирәм. Әйбәтләп уйлагыз. Юк. Так. Нишләп? Мин бит. Вакыт. Минем бер генә хәзер уем. Диңгез шөпшәсе. Әйе. Медузаларга Австралиядә диңгез шөпшәсе дип Менә. Yo, минем менә монда диңгез шөпшәсе утыра алайса. Олайгына да түгелдер. Аннан күпкә яхшырак. Ике. Рүзәл, ни өчен ак аюлар пингвиннарны ашамый? Чөнки алар ике полюста. Кайсысы кайсы? Аллага шөкер.
Төньяк полюста аюлар. Шулай инде. Төньяк? Ярар, кабул итәбез бу җавапны. Абыеңа рәхмәт әйтеп, кочаклап, кулын кысып. Килгәле монда. брат. Әйдә шулай ук. Ярдәм ите алсам инде. Әйдә бер стратегия буенча, брат. Кызганыч, мин мәктәпкә аны хәле ешермәймен бугай. Рәдиф, Тимрәү белән авырганың бармы? Русча ничек була? Тимрәү нинди ширу? Менә хәзер син шуны әйтергә тиеш, Тимрәү нинди ширу? Яисә ветрянкадыр. 2 3 2 секунд. Бардыр инде. Бар ди. Бар. Анда бар яки юк Бар. Юк, ансаның кириш сорауына я, безгә җавабын белергә кирәк. Русча ничек була? Ветрянка белмим. Яисә желтуха. 4 Юк. Ой. Абый яратасың абыеңны, имә. Белмим. Мин дә белмим. Юк, мин монсы өчен мин лаеклы алдым, чөнки мин үзем дә белмим. Лишай. Тимрәү була. Бармы, юкмы нәтиҗәдә? Юк, мин дә Юк. Вообще юк. Юк, әлбәттә. Табиб кушаклыйм әле. Рүзәл, моны беләсең инде, син монда Да, белмәсәң, йөрисе дә юк яшәп. Ә син юк Шикаят сүзе русча ничек була? Жалоба. Дөрес, әлбәттә. Мин сездән катырак кул чабырга тиешмен. Рәдиф, атасы ат җиккәнче улы Петербургка барып җитә. Сүз нәрсә турында бара? Табышмак бу. Тагын бер кат әйтәле. Атасы ат җиккәнче улы Питерга барып җитә. Табышмак. Мин беләм. Син кушамат мин белән түгел малай. Юк, аңлавымча, бу Ярдәм. Әйтәсе юк. йөри торган Ибраһим. Юк, Арба. бар тик Рәдиф уйлый. Камчы. 1 2 Сәгать, велосипед. Фонарь. Абый гафуит. Үземнең дә йөрәгем әрнеп калды. Каюм Насыйри теркәп калдырган табышмакларның берсе атасы ат җиккәнче улы Петербургка барып җитә. Түтен. Җавабы. Кайсы камерага шундый тупас. Вау. Каюм Насыринең юмор хисе менә мондай. Юк, мәгънәсе нәрсәдә? Ничек? Юк, аны бит инде Төтен. мантык Менә рәвешендә. ушак ягып җибәрәсең, әле син әйберең пешмәгән, мин итмәгән. Түтен инде якларга. Юк, Каюм Насыри. Чабыштыру. Рүзәл, 4 татар, 4-се дә бер тишеккә ата. Сүз нәрсә турында бара? 4 татар, 4-се дә бер тишеккә атар. 5 секунд күпме? 3-тә җитәр. Юк. Барбер кулланмыйсыз 5 секунд. 6да җитмәгән. Юк, урындык булырга мөмкин. Юк инде. Юк. Юк. 3 һәм соңгы җавап. 4 татар. 4 һәм дә ки 5. Рәдиф вариантлар юкмы? Токсыктан килеш, баш эшләгән килеш. Давай. Белмим, бәлкем каядыр кеше нәрсәсендер тыгып куя. Сесендер. Юк, мин белмим. Юк, миндә дә юк. Сыер саву. А, Турында бара әйе. иде сүз. бар иде андай табышмак элек. Ә кем сорауларны әзерли? Кайсыдыр китапларда. Белеп карагыз әле. Кемне сүгергә? Рәдиф Зилә, сине кыйнаганнары бармы? бар. Рәдиф математика белән дуслык ничек? Пока расслабься. Нормально все. Мин гуманитарий. Уйлап эшлә, уйлап. Ә мин гуманитар сораулар бирдем, что-то аларга да җавап булмады бит. Мин бит әйтмәдем, әйбәтме гуманитарий икән юкмы? Мин гуманитарий. Юк, Лишайдан соң ул инде хәзер гуманитарий да түгел, математик та түгел. Нәрсәдер кушарга яки алырга туры киләчәк хәзер. Нәрсә? Аңлавымча. Әзер булып тор. Әйе, тиз генә. Мин Абыеңның логика ягы белән башлый. математикада мин белгән сүзләр: дискриминант, тамыр, Сүзләрне белергә кирәк. кушу, алу, бүлү. Юк, монда менә әйдә, кушарга алырга белергә тапшырырга. 289-дан тамыр алырга кирәк. 289-дан 18. Юк. Ага. Сикермилә арттырыйкмы әллә? Юк. Мин түзә торган кеше, әйе. Димәк, ничә булды инде? Рүзәл белмисеңме? 17 дигән. Аңлавымча, ул теге берсенә берсен тапкырлагач, ахыргы саны аның Әйе.
Менә 9-га булыр. Яки 3 булса инде, чөнки 9. Яки 13-20, яки 7-ге тапкырлагач 49 була. Димәк 17 булырга мөмкин. Тиз генә менә Я 19. YouTube'та чыгып тин тиз генә теге алга таба сикертегез, сонда 1 минуттан соң җавап булачак. Димәк, җавап 17. дөрес. Келесі сұрауымыз Рүзәлгә. Миңа юкка гына хәзер 90 Шулай булачак. математик сорауларның берсе, Алла. 13-не 13-ка тапкырлагач ничә була? 13-ге Бә? тапкырлагач. 2, Хәзер теге Өч. 3-ке шту. 4, һәм... Әйдә инде. Давай. Алай тиз Манча. Әйт берәр сан. Ә? Күңелеңдә калмасын берәр сан. 139. Юк. Инде 139 бөтен ягын түгел. 13-ке 139. Нишләп миңа гына катсуга бу? Юк. Син просто Син чувствительный кеше. Сизгер. Просто өйләнмәгән. Мин инде күнеккән. Без сине белән әле эфир алдында уйлаган идек, сул кулга әйбәтрәк сугамы, уң кулга дипме? Уң кулга әйбәтрәк төшә. Юктыр. Минем әйбәт төшә. Безгә икебезгә дә бер төрлерәк сугылыр бит, әйме? бер төрле. Ух. Дәвам итәбез. Ничә булды инде 13-не тапкырлагач? 169. Белеп китик. Әйттем мин сиңа 13 дип. Ну мин 139 дидем. Әзгенә Әзгенә ялгыштым, әй. Әзгенә. Сиңа токташ шонкы әзгенә сукты. Дип уйлап. Рәдиф. Бар күнегә башлыйсың моңа, әйме әзрәк? Мин хәмәр күнекмәдем. Менә шулай ул тормышта бөтенләй бергә дә күнегәсең. Син дә күнегерсең Рәдиф. Башлый яхшы. Банкта ипотека Нәрсә ул биргәндә архипелаг? Архипелаг ул ярым утрау. Юк. Утрау. Юк. Юк, булышмыйбыз энекәшкә. Башка вакытта булышырсың. Архипелаг. Ул утраулар тәртибе, берничә утрау рәт-рәтенә. Молодец. Утрауларны. Минем менә кәш. Җыймас. Молодец. Әйе, берсеңә генә беләм. Мин синең Җавап! нервларыңны тикшерде. Әйе. Рәхмәт итәсезме сез? Утрау. Ярым утрау. Братиш, ниһаят, әйдә. Синең Булдырасың. мәктәбиме? Шул ниндә дәвам ит. Мен Солженицында искә төшерергә өлгердем. Хәттәки. Хәттәки. Рүзәл, нәрсә ул штиль? Штиль, Тынлык. Ике сүз белән. Тынлык. Беләм. Ошыкма. Ну, диңгездәге тынычлык. Нисез, дулкынсыз булу. Җилсез булу. Дөрес җавап, ләкин мин уенга яңа кагыйдә кертәм. Әгәр кеше ярдәм итә икән икенче уенга, менә шул кешегә ток сугачак. Юк, мин аны булай да беләм бит. Аңлашылдымы? Ул бит инде җиңел. Яхшы. Моннан соң шулай булсын, әйдәгез. Моннан соң шулай булачак. Рәдиф, Казанда әйбәтләп тыңла давай. Мине тыңла, күпме дәшмәгәнме? Казанда Камал театры янында бер бина бар. Ул КФУ бинасы, әйме? Аның каршында бер һәйкәл бар. Әйе, Ул кемгә? һәйкәл кемгә куелган? ТГГПУның Сара Салих Сәйдәшев. Дөрес. Һәм инде Рүзәл киләсе сорауга җавапны белер дип уйлыйм. Иманым Камил Мәрҗани мәчете Казанның кайсы урамында урнашкан? Кайын Насыри. Дөрес. Мин аны булай да беләм бит. Миңа җибәрелә дигән мин хәртәгә ишарә. Мәрҗани урамы параллель урам. Минем иң яраткан җәяүле урамнарның берсе. Кызык бит инде улай мәле. Ничәнче елда шушы мәчет төзелгән? Куйык әле аңа да. Куйык әле. Ансы безнең сораулар арасында юк, шуңа күрә моны киләсе тапшыруга калдырыйк. Рәдиф, биологиядә гөмбәләрне өйрәнә торган фән ничек атала? 1, 2, 3, 4, 5. Гембиология. Гөмбәлогия. Рүзәл беләдер дип уйлыйм. Гембиология. Ну, ничек була инглишчә mushroom, әйме? Mushroom. Мыдан башланырга тиеш ул. Латинчасы мыга башланса? Мин латин телен бераз өйрәнгән. Бу сезнең тапшыру латин телендә әтәлимиус була. Микология була, гөмбәләрне Микология. өйрәнә торган фән. Ага. Һәм инде Керәшеннәр уйлап тапкан нәрсә дисәң киләсе дә. сорау Миколай. Миңа. Рүзәл. Рүзәл. Ник шундый гади сорау әзерләгән мин сиңа? Кит инде ботаника нәрсәне өйрәнә. 1, 2, 3, 4, 5, Үсемлекләрен. 1. Кызгышын булса сулыкмы әллә? Юк. Ага. Рәдиф. Ай былбылым җырының авторын әйтергә кирәк. 3 секунд бирәбез. 1, Рүзәл Әхмәдиев, Рәдиф Әхмәдиев һәм Айнур Юк инде. Ай былбылым теге
Халык җырынмы? Нәрсе, нинди кагыйдә кертте? Yok, теге халыкта таралган җырын әйтмәкче. Әйе, халыкта таралган теге җыр. Авторы кем икән аның? Бер, ике, Мубахи. Юк! Халык Ай булбулым. Халык җыры. Халык җыры Oyda икән бит. sen emosiyalar. Мине эштә, мин эшемдә шоклый, мин Халык җыры интроверт. икәнен мин беләм. Нәрсәне белмисең? Ә мин теге заманчасын дип уйлаган идем. Ул бит безнең җыр. Син проблемалардан шулай чыгасың, әйеме? Абый, Аңладым. Мине ары синьяк кала торган бул гадәттә. Калмый гадәттә, ләкин ике тишек кала. Барында кебек. Мин дә берсе, мин дә берсе. Ике бурын булачак. Мин алып торгансыз сулы. Ярар. Моны Ай, томаларга ярамый. булым җырында кайсы елганың камышы турында сүз Ягыйдел. бара. Ягыйдел. Афәрин. Әйдә җырлый хәл. Ай бабалым, ай бабалым, Ягыйделнең камышы. Аңладында шүт-шүт итә электрның тавышы. Хәзер битбокс. Ай бабалым, ай бабалым, Ягыйделдә таңата, таңнарата үзелә үзәк, җырлата да елата. Молодцы, әзгенә ялышып алдыгыз. Бу Соңгы музыкаль сорауга тәнәфес, музыкаль җавап тәнәфес. бирегез әле. Рәдиф. Әйе. Кәшәкә сүзен кирегә әйтергә кирәк. 3 секунд эчендә. Сиңа специально абыеңнан җиңдерәгән бит. Әкәшә. Юк инде, ничек кәшә булсын инде, кыга башлангач. Тут кәшәкә. Вариант уже әйтелде, Ну, шуңа күрә ризалык. әйтелмәде әле. Әшәкәк. Ну, молодец. Әшәкәк. Әшәкәк түгел. Кәшәкә. Вакыт бара бит. Кәшәкә. Әкәшәк. Дөрес бит инде. Топсты бит инде. Юк әле. Син. Ә мин дөрес әйттем бит. Ишәк бирә алмыйды шунда Син җавап ишенче алыйсыз. тапкырдан гына дөрес. Әкәшәк. Әзгә беренчедән Всё. әйтте. Мин уйлаган идем, русча ничек була дип. Лёшка. Ага. Рүзәл, Әйе. сүзеңне тыңларга әзерлән. Сүзеңне? Әйе, сиңа дигән сүз быт-былдык. Аны кирегә әйтергә кирәк. Быт-былдык. Мин кулдан Бот. әзерләп куйдым инде, әйдә. Кад. Әйе. Кад. Аллам. Тып. Мен үземнең хисләр буенча теге әйтә, сапер килә теге. Яисә кызылны кисәсең, яисә зәңгәрне. Һәм син шундый теге тир түгә торган халәттә, һәм барысы да синнән тормый. Энекеш, минем номер, карта номер телефонга Бәйләнгән. беркетелгән. Ярар. Сиздегезме тапшыруда ничә яшьтә булсалар да барыбер Рүзәл энесен ничектер кызгана, жәлли, ярата, Рәдифтә бераз ниндидер. Юк, алардан Эшләр түгел. все-таки күбрәк Алардан түгел, калган алардан. тыелды. Юк, мин ышанам, энекеш миңа яхшы мөгамәләдә. Абый, Ансы абый укыганрак. Шунда гына. Һәм син яки бу моны фарт. кабул итәсең, бу фактны. Яки бу фарт, нәрсә? Абыйң акыллырак булырга тырышмыйсың да. Юк, Теләмисең дә. сораулар җиңел аңа. Нигә? Дөрес. Ие. Шулай дип әйтик. Минем сорауны биргез. Ә безнең инде сораулар бетте шушы мизгелдә. Һәм без инде бик тиздән җиңүчене дә игълан итәчәкбез. Дуслар, без җиңүчене игълан итәргә әзер. Безнең ни бары 3 балл аерма белән җиңде Рүзәл Әхмәдиев. Афәрин. Минем абый. Җиңүчегә безнең һәрвакыттагыча безнең тапшыруыбызның фирменный бүләге бар. Кабул итеп алабыз. Шунда мин уйлаган идем. Шигелешегә дип җибәрик. Син бүләк дигәнне хәзер шуна. Оштан беренче булган кешене дә бүләксез калдырдык. Тапшыруны карарга кирәк. Ике тапкыр да булса. Белгән булсам әзерләнгән булыр дип көтәм идем. Хәзер кружка бирәләр микән, нәрсә бирәләр, футболка бирәләр. Җиңгән кешегә берне, җиңлегәнгә икәне, әйме? Һич кичерешләрегез шаттыгызмы? Менә сүз. Тапшыруның яртысында кире борылып кайтып китәсез. Юк, дөрестән дә миңа бик ошады, теге аякта басып торып, иркенләп сикергә дә була. Әгәр дә урындыкта утырган булсам, михәр мәтәләп төшкән булыр идем, аннары әтәләп була иде.
Былай дим. Мәтәлеп, мәтәлеп. Мин тик борчылдым, минем моңкалар, ниләр, силәгәйләр, күз яшьләре акмыймы икән дип. Әле без тапшыруда әкрен әйтәбез аны. Мен ярым сенең яшьләрең җыям. Монда мин әкрен әйтәсез һәм минем монда теге сакал шигәләрдәге ниләр агарган сизелә дип. Акыл чыга, акыл чыга. Акылая барасың. Рәхмәт безнең катнашучыларыбызга. Бүген безнең интеллектуаль яктан бик алга киткән кунагыбыз да бар я арабызда. Шуңа күрә рәхмәт сезгә барлык катнашучыларга. Ә мин аңламадым кем турында сез бар. Пока-пока. Сау Сау булыгыз. Хәзер тапшырып беткән.